Исәнмесез, эфирда аңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Су ташудан нәрсә көтәргә? Борчылу урынлымы? Birey bir de çıkarıp bulmadı. Yanında mebiller de bitti, kiyimler de bitti. Получается, onların пришлось там розану там. Төбәкне өйрәнү музейында бәхетлеләрне барлыйлар. Шуннан да бәхет бит ул. Бүгенге көндә шулай сәламәтлек белән билгеләнә, туган ягында яшәү белән, якыннарың белән бергә булуга нигезләнә. Нефтчеләр халыкны агартуларын дәвам итә. Восхитительная музыка. Я открыла для себя что-то новое в жизни. Буду обязательно слушать и очень-очень довольна. Спасибо. Су ташудан быел ни көтәргә? Ул елдагыча булырмы, әллә быел су күтәрелү куркынышы бармы? Бу сораулар елга янында яшәүче әлмәтлеләрне күбрәк борчый. Әлеге вәзгыятьне район башлыгы Тимур Нугуманов контрольгә алган. Бу турыда ул үзенең Telegram каналында хәбәр итте. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Каманың сул кушылдыгы булган Дала зәйе Бөгелмә, Лениногорск, Ознакай, Әлмәт, Зәй, Түбән Кама районнарына кагылыш булган ире сулыкларның берсе. 300 якын торак пунктлар арасында 4 ире шәһәр Бөгелмә, Әлмәт, Зәй, Лениногорск, шулай Карабаш, Актүбә, Түбән Мактама бистәләре һәм Рус Акташы авылы. Димәк, бу елганны шушы зур шәһәр һәм бистәләрнең дә кар суы тулыландыра дигән сүз. Әлмәт районы тирәсендә генә булган кар катламнары уртача 49 см тәшкил итә, ә без катламы 26-40 см. Туфракның катуы 10 см җитә. В случае каких-то определенных обстоятельств, когда усугубится положение или ухудшится, если будет нарастать уровень воды, Су күтәрелеп шартлар начар якка үзгәрсә, без постның контролен көчәйтәчәкбез. Быелга әзерләнеп куйган шкала белән эш итәбез. Су күтәрелә башлауга карыйбыз, су ташуга эләккән зонадагы яшәүче кешеләрне кисәтеп куябыз. Если такая необходимость какая-то серьезно возникнет, то непосредственно будем жителей или кого-то, кто в зону подтопления попадает, их предупреждать. Урсала белән Искәлмәт арасын берләштергән бу күпер астында белгечләр суның күтәрелү дәрәҗәсен билгеләп куйганнар. Алар бу эшне һәр ел башкаралар икән. Бүген бу шкалага карасаң, су 20-25 см әле кимегәндә. На сегодняшний день ситуация, но она как бы каждый год такая. Бу күренеш һәр ел саен кабатлана. Су боз ачылу белән башта 20-25 см төшә, ләкин тиз арада күтәрелә башларга да мөмкин. 25 упало. Но это фактор такой, он падает, потом может резко начать подъем. Радио урамы икенче бу йортында яшәүче Рөстәм Фәсхетдинов әйтүенчә, аның йорты аскы өлештә урнашкан. 2012 елны кар сулары тәрзәгә хәтле күтәрелгән иде ди ул. Менә ул 12 елны 18 кенмында терәс төбенә хәтле су шулай күтәрелеп торды. Вот, анда инде берәй дә чыгарып булмады. Анда мебельләр дә бетте, киемнәр дә бетте, получается. Аннар инде пришлось там розаново там анда йортны ремонтировать. Вот. Шунда күрә менә проблема менә шундыйрак получается. Иске Әлмәт халкы быелгы су ташуны 2012 елгы су ташу белән бик охшаш булыр дип көтәләр. Инде бүгеннән базарын чистартып куйганнар, ишек алдындагы карны үз көчләре белән чыгарырга тырышалар. Урожай бәрәңгене чыгарасың. Оны бит суда калдырып булмый. Әле бит до осени кушать надо нәрсәдер. Мартның башыннан чыгарабыз бәрәңгеләрне. Базларга нитә инде керә дә и уходит потом. Поэтому мы картошку поднимаем. Не оставляем там. Язның 21 көнне һава торышы куркыныч тудырмый, ди белгечләр. Көндез +3-4 градус, төнлә -5 акрынлап кар өрү өчен иң кулай температура режимы булып санала. Киләсе 10 көнгә дә һава торышы шул режимда саклана. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Үткәннәргә рәхмәтле булып, бүгенгегә шөкер итеп һәм якты киләчәккә өметләнеп яшәү бәхет формуласы. Шуны истә тотып, Әлмәт туган якны өйрәнү музейында бөтен дөнья бәхет көне уңаеннан чара узды. Бу гадәти булмаган бәйрәм Берләшкән Милләтләр Оешмасы Генераль Ассамблеясы тарафыннан 2012 елда рәсми рәвештә гамәлгә кергән. Әлеге көннең максаты җир шарындагы һәр кешенең бәхеткә омтылу хисен хуплау булып тора.
Музейга килгән һәркем үз бәхет өлешен алгандыр мөгаен. Кунакларны тәмле чәй, сый-нигъмәтләр белән каршы алдылар. Биредә остаханә зонасы оештырылган. Политехник техникумы һәм сәүдә ихтисад техникумы студентлары актуаль проектларын булдырып, аларны тамашачыларга тәкъдим иттеләр. Нам предлагается несколько маршрутов спортивного туризма. Это велотуризм по городу или за город, спортивная рыбалка на реке Зай, сплав по реке Зай от Карабашского водохранилища до Заинского. Безнең шәһәребез бүгенге көндә бәхетле Әлмәт формуласы астында үсә килә. Күреп торасыз, нинди яңа биналар калкып чыга, төзелешләр. Инде менә безнең музеебезнең төп максаты ул да булса шушы кичәге, бүгенге һәм иртәгә буласы вакыйгаларны вакытында кыягаз битенә төшереп, шушы музей стеналары эчендә саклау, киләчәк буынга тапшыру. Бирегә шәһәрнең музей эшен үстерүгә күп көч куйган шәхесләр дә чакырылган. Алар исә буш кул белән килмәгән. Мисал өчен язучылар Әдип Маликов һәм Сәҗидә Сөләйманованың улы Әнвәр ага Әлмәт китапханәләренә бүләк иткән басмалардан Гөлия ханым Җамалиева музейга да өлеш чыгарды. Нәрсәсен бәхет дигәндә, менә ул шулай дип яза. Шуннан да дөньяда шатлык, нихәтле яшәсәң киен табып, су белән кара икмәкнең ашасаң тәмен табып ди. Шуннан да бәхет бит ул бүгенге көндә шулай сәламәтлек белән билгеләнә, туган ягында яшәү белән, якыннарың белән бергә булуга нигезләнгән бәхет. Рәхмәт сезгә. Бәхет өчен күп кирәкме? Менә шундый бәхет хаты килеп бирешсен әле, ул үзе бер бәхет. Кыңгырауны яңгыратып теләгеңне теләдеңме икән? Барысы да чынга ашачак дип ышандыра музей хезмәткәрләре. Сәлам хатларын исә адресатларына җиткерәчәкләр. Концерт программасы белән дәвам иткән кичә музей үсешенә өлеш керткәннәрне бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Араларында без дә бар. Если в Москве с гордостью говорят, что вот это Останкино, а у нас в Альметьевске есть своя телекомпания «Луч». Поэтому... Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Тарихи документлар, борынгы экспонатлар белән эшләү үзенчәлекле эш. Мөгаен шуңа күрә архив һәм музейларда махсус кешеләр эшли. Алар ярату һәм аерым мөнәсәбәт белән элеккеге чорларның мирасын җыялар. Шундый кешеләрнең берсе турында алдагы материалда. Әлмәт туган якны өйрәнү музеенда фондларның баш саклаучысы җаваплы һәм кызыклы вазифа. Аны тыйнак һәм үз эшенә гашыйк Зөлфия Идиятова алып бара. Фондовая работа – это сердце музея. Фонд эше ул музейның йөрәге, кешеләргә күренми, ләкин ул бик мөһим. Чөнки без экспонатларны киләчәк буын өчен саклыйбыз. Алар мирасны бүген генә түгел, бик күп вакыттан соң да күрә алачак. Для будущего поколения, чтобы они могли увидеть не только сегодня этот экспонат, но и через очень многое время. Зөлфия Идиятованың музейда эшләгәненә 25 ел. Эшен экскурсоводтан башлый. Аннары кеше фәнни хезмәткәр һәм фондларның баш саклаучысына әйләнә. Профессиональ яктан үсеше өчен остазларына рәхмәт әйтә. Мне это повезло. Это Венера Кемуддинова, Зайдуллина Венера Кемуддинова. Бу якта миңа бәхет елмайды дип уйлыйм. Беренче остазым Венера Кыяметдинова. Ул музей ачылганнан бирле эшләде. Мин аннан соң килдем. Ул барысында өйрәтте, үз тәҗрибәсе белән уртаклашты. Шулай ук Эльвира Маклер кызы Гәрәева булышты. Аны икенче остаз дип саныйм. Гараева тоже второй наставник, я ее считаю. Фонд эше күпкырлы һәм үз эченә музей әйберләрен саклауны, өйрәнүне һәм куллануны ала. Биредәге музейда алар 11 мең. Экспонат булганчы музей предметы бик озын юл үтә. Башта аның кыйммәтен билгеләү максатыннан өйрәнәләр, исәп документациясендә теркиләр, фәнни эшкәртү үткәрәләр һәм бу эшнең башыгына. Шуңа күрә этапларны дөрес оештыру өчен хезмәткәрнең профессиональлеге бик мөһим. Иң күбе фонд ел саен традицион бүләк итү көннәрендә яңа әйберләр белән тулылана. Этот экспонат – телесуфлер, который подарила Воронина Людмила Ивановна. И он уже для них устарел, а для нас очень хороший экспонат.
Зөлфия Идиятова коллектив белән аңа зур бәхет елмайды дип саный. Ул һәрвакыт аларның үсешкә омтылышын хупларга тырыша. Для меня Зульфия Миниславовна большой вклад внесла в мою жизнь. Зөлфия Минислам кызы минем тормышыма зур өлеш кертте. Чөнки мин аның белән инде 20 ел эшлим. 20 ел ул миңа музей эшенең яхшы белгече булып тора. Хәзер шәхсән минем өчен ул остаз, укытучы, ярдәмче һәм яхшы дус. Она уже как наставник, учитель и помощник, и хороший друг. Эштән тыш Зөлфия Идиятова актив тормыш рәвеше алып бара. Үсеш уеннары белән мауга, йога белән шөгыльләнә. Эштән буш вакытларын гаиләсе белән табигатьтә үткәрергә ярата. Бу аңа эчке көчләрен торгызырга ярдәм итә. Ул үзен бәхетле кеше дип саный һәм музейның лаеклы бинасы булсын иде дигән хыялның тормышка ашуын көтеп яши. Алсу Нуриева, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть музыка арт мәдәни проектының 3-ші сезоны дәвам итә. Кичә кич Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Ренессанс камерлы оркестрының концерты узды. Произведение, которое Иоганн Себастьян Бах преподнес в дар русскому принцу в 1721 году, 303 года тому назад. А сегодня этот концерт звучит здесь и для вас. Казанның Ренессанс камерлы оркестры Иоганн Себастьян Бах әсәрләре буенча төзелгән программаны тәкъдим итте. Әлеге композитор дөнья мәдәниятендәге иң әһәмиятле фигураларның берсе булган. Камера оркестры һәм органның югары тавышлары ул яшәгән дәвергә алып кайткандай булды. Мне он нравится уже давно. Лет, наверное, 7. Миңа ул инде күптән 7-8 яшьтән ошый. Мин мондый музыканы тыңларга гадәтләнгән. Хәзерге классика ошамый. Әмма шундый элеккеге классика ул безнең йөрәкләрдә һәрвакыт яшәячәк. Она будет жить в наших сердцах, мне кажется, всегда. Студент егетләр кичләрен классик музыка тыңларга килә икән, димәк, зәвыклы буын үсә дигән сүз. Мне сказал друг, что вот тут... Дустым миңа монда классик композицияләр булачак дип әйтте. Мин кызык, мин карар тыңлар идем дип уйладым һәм биргә килдем. Классикадан киенмәсәм дә үземдә хөкем итүче карашлар сизмәдем. Я думал, что как-то будут осуждающие смотреть, но нет. Поэтому прикольно. Татарстан Республикасының атказанган артистлары Анастасия һәм Лидия Илюшкиналар җитәкчелегендәге Ренессанс камера оркестры һәм Юлия Әхмәтдинованың орган партиясе чыннан да берничә гасыр элек хан сарайларында кунак булып кайтканда әйтте. Очень нравится. Бик ошый, еш кына концертларга йөрибез. Мондый чыгышлар күбрәк булсын иде. Безнең шәһәрдә мондый концертлар узуы шатландыра. Музыка мине яхшы гамәлләр кылырга, яхшы эшләргә этәрә, уңай эмоцияләр һәм илһам бирә. Просто положительные эмоции. Мы не могли не воспользоваться таким прекрасным шансом увидеть. Без мондый әкияти концертны күрердә искиткеч мөмкинлектән файдаланмыйча кала алмадык. Килүебезгә шатмын. Күп тәэсирләр, искиткеч музыка. Мин үзем өчен тормышта яңа нәрсә ачтым. Әлбәттә тыңлаячакмын һәм бик канәгать. Рәхмәт. Слушать и очень-очень довольна. Спасибо. Февральдә Татнефть компаниясе спорт комплексында колабыз өчен яңа булган 4x4 форматында волейбол ярышлары башланып киткән иде. Ниһаять, парк волейболы кагыйдәләре буенча узучы турнирга йомгак ясалды. Барлыгы хәвәскәрләр һәм осталар лигаларында үтә торган ярышларда 15 команда катнашты. Динамик уен аша волейбол сөючеләр сәламәтлекне дә ныгыта алды, команда әгъзалары белән бердәм булырга да өйрәнде. Конкретно для меня эти соревнования принесут очень много опыта. Я сближаюсь со своими друзьями, со своей командой и получаю море эмоций.
Илебез буенча актив үсештәге 4 спортчыдан торган волейбол уеннары катнашучыларны битараф калдырмады. Кызыграк һәм тизрәк уйнадык, тәнгә сихәт, җанга рәхәт алдык дигән фикерләрне дә ишеттек. Бу турнирда решили катнашырга, потому что мондай турнир в режиме 4×4 беренче мәртәбә үткәрелә, поэтому больше всего теләк мы играли довольно-таки хорошо. Вот команда у нас вышла в финал. Будем играть за первое место с командой Татнефтедор. Әлмәтлеләр генә түгел, төбәгебездә яшәүчеләр дә спорт белән шөгыльләнергә тудырылган шартлар өчен Татнефть компаниясенә рәхмәтле. Ай ярым барган уеннарда иң нәтиҗәле булган командалар өчен калабызның волейбол федерациясе тарафыннан оештырылган 185 меңлек бүләк фондыннан өлеш әзерләнгән иде. Это 2 кубка лучшим игрокам этого мероприятия. Денежные сертификаты. Каждая команда, в зависимости от места, получит денежное вознаграждение, помимо кубков, медалей и красивых дипломов. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Сәламәт булыгыз һәм безнең белән калыгыз. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.